63-нче балалар баксаһы Өфө калаһында 2012 елда асыла. Бында 15 төркем эшләп килә. Тәҗрибәле тәрбиячеләр балаларның һәләтләрен үстерүсе заманча мөхит, барыһы ла тиешле кимәлдә. Был балалар баксаһында үзләренең халыктар дуслыгы йорты бар. Бына шундай форсаттар белән темага ярашлы дәресләр үтә. Шулай ук бәләкәсләрнең кулларының вак моторикасын үстерүсе уенчыкларда урынлашкан. Яңы үсешкән районда яшәүче бәләкәсләр бында теләп йөри. Ә бер төркем милләттәшләребез күптән түгел үз тырышлыктары менән рус балалар баксаһында башкорт төркемен оештыруга өлгәшкән. Башта бер төркем ата-әсәләр гариза яздык. Өфө калаһының Киров районы Мәгариф идаралыгы җитәкчесенә мөрәҗәгать иттек, каршылыктарга соранык, әмма ләкин без бирешмәнек, кул һелтәмәнек, ниһаять төркем асылды. Без бик шатбыз. Без буны озак көтеп алдык. Шуныһы куанычлы. Безнең башкорт төркемендә башкорт милләтләре генә түгел, башка милләтләр дә йөри. Башкорт телен өйрәтүдә кискәй сагынан ук нигез халу бик тә мөһим. Һәм инде без ата-әсәләр исеменнән тәрбиячеләргә зур рәхмәтебезне әйткән килә. Төркемдә 25 бала, 3-4 яшьтәге бәләкәсләр менән эшләү өчен махсус рәвештә яшь белгечләр сакырыла. Без башкорт балалар баксалары өчен комплекслы укыту, тәрбия программасы буенча эш алып барабыз. Башкорт халкының гореф-гадәтләрен, милли уеннарын һәм халык әкиятләрен өйрәтәбез. Укыту, тәрбия бирү программасына ярашлы һәр адна аерым темага багышланган. Әле, мәсәлән, гаилә адналыгы бара. Өйрәтү безнең әлбиттә милли уеннар аша. Безнең төрле дидактик кулланмалар бар. Без шулар менән эш итәбез. Кескәйҙәрҙең бүлмәһе лә айырым стилдә биҙәлгән. Халҡыбыҙ мәҙәниәтенә хас йорт йыһаздары, орнаментлы һауыт-һаба, кейем элементтары барыһы ла милли мөхит булдырыу өсөн эшләнгән. Үз телендә тәрбия алу мөмкинлегенә ия бәләкәсләр, үз милләтен белеп үсә, рәхәтләнеп туган телендә аралаша, был тәү сиратта халкыбызның киләсәге өмөтле һәм якты булуга ышаныс өстәйти, был төркемде булдыру өчен күп көс салган ата-әсәләр. Башкорт төркемен астырырга безгә Республика ата-әсәләр комитеты, Өфө калаһы ата-әсәләр комитеты нык зур ярдәм иттеләр. Бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумы рәисе Эльвира Айткулова, Киров районы хакимият башлыгы Эльвир Нурдәүләтов шулай ук нык ярдәм иттеләр. Уларга аеруча зур рәхмәт. Ата-әсәләргә нимә әйткем килә? Безнең башкорт телебез югалып бара. Балаларыбыз башкортча һөйләшмәй. Хәзер хатта авылларда балалар үз телендә аралашмайдар. Менә ошо хәлне туктатырга кирәк. Уның өчен әлбиттә өйдә башкортча һөйләшергә кирәк. Балалар баксаларында башкорт төркемнәрен астырырга кирәк. Шуңа ата-әсәләр берләшегез. Кул һелтәмәгез, йөрегез, астырыгыз төркемнәрне. Шулай ук мәктәпләрдә башкорт телен өйрәнүне кирәкле кимәлгә җиткерергә кирәк. Галия Вахитова, Илнур Юмагулов, Тимур Рахмәтов, Өфө.